Біз үскенде қорлар ява иде, сылап китә иде қиықтан. Өйден шыға алмай аптырашып, ярдәм көтә идек кояктан. Кыйык башларынан шона шуып, үтте минем бала чакларым. Истә һаман, уйнап, кулбаш сыңгаш, йылы-йылы өйгә кайтканым. Ак карлардай, ак өметләр миндә, сыңган төше кабат ялганыр. Ак карларга, ак бәхеткә чумып, күңелкәем минем ял алар. Ап-ак карлар ява, дөнья ямләп, шул карларда минем эзләрем. Яуган карлар һаман хәтерләтә бала чакның сүнмәс эзләрен. Кадерле дусларым, бүген мин сезгә бер туган абыем Таһир Зубайдуллинның чираттагы өр-яңа шигырен укып ишеттердем. Әгәр дә сезгә шигырь охшаса, минем YouTube каналына язылырга онытмагыз. Бик рәхмәтле булырмын сезгә. Хәерле сәгатьләр теләп калам.